Академия театры Уфада гастрольләрдә булып кайтты. Ул арада алар сәхнәсендә Әлмәт театры иң яхшы спектакльләрен күрсәтте. Гөрләп узган гастроль көннәре һәм иң шау-шулы спектакльләр хакында алдагы язмабызда булыр. 4 көн эчендә тамашачыларга 7 спектакль тәкъдим иттеләр. Зур залда тамашачы өйрәнгән гадәтиләре барса, кече сәхнәдә эксперимент буларак куелганнар уйналды. Тынлыкта гына урын бар спектакле, ул бит инде башка бер нәрсәгә дә ошаман. Менә әлегә кадәр театр дөньясында чыккан спектакльләргә һәрхәлдә безнең Татарстанда дип әйтик, татар театрында юк. Ул спектакль шулай эшләнде, аны драматург Равил Сабыр, ул бездә Әлмәттә бит инде хәзер Равил Сабыр белән Туфан Имаметдинов режиссер, алар менә бергә утырышып, җәй буе золда иҗат иттеләр. Актерлар белән бергә әлбәттә. Менә шулай кызык туды ул. Ул менә чын иҗат процессы булды дип әйтик инде. Әлмәттә аның үз тамашачысы бар һәм әйтәләр, бу әлегә сезнең репертуардагы иң кызыклы диючеләр дә бар. Спектакльне ташлап чыгып китүчеләр дә булды. Булмады түгел. Без мин әйтмим, менә үлә бетә көйнәбез моңарга дип әйтмәс идем мин. Чөнки ул шулай ук ниндидер эмоциялар уята дигән сүз, ниндидер каршылык, ниндидер бәхәс тудыра, кешенең үз-үзе белән. Кеше аны уйлап йөри башлый, нәрсәсең бу? Нигәсең бу? Аннан соң менә мин үзем нәрсәне дә булса аңламасам, ләкин ул яхшы әйбергә булган булса, кайдадыр фестивальләр вакытында карасам, әйтәм, димәк, мин моны карарга өлгермәгәнмен бит. Өлгереп җитмәгәнмен бит, мин моңа дия башлыйм. Аннан соң я укый башлыйм. Казанга бик дулкынланып, бик борчылып, ләкин сөенеп, рәхәтләнеп киләбез. Бу елларны гастрольләребез ешайды һәм бу әлбәттә театрыбызның тоткан сәясәтеннән дә, репертуарның киңлегеннән дә, аның төрлелегеннән дә торадыр. Монда традицияләрне саклап торган үзебезнең психолог драма бездә бар, физик театры бездә бар. Бу фанатный шундый кызыклы, татарга якын булган, ләкин чиста Европа стилендә куелган әҗәлгә дару бар диләр дигән Мольерның тоже кызыклы комедиясын да алып килдек. Бик сөйкемле, бик матур ханымга булачак. Безнең яраткан актрисабызга Мәдинә Гайнуллинага һәм махсус аның карарга килдем дип әйтергә дә була. Һәм инде әлбәттә соңгы арада Әлмәт театры безне бик күп премьера белән кызыксындыра. Медеяның очраклы тамашачысы булмады шикелле. Аның хакында инде матбугатта да шактый язылды. Социаль челтәрдә дә бәхәсләшүчеләр күп булды. Хәтта героиня Мәдинә Гайнуллинаны мыскыллап язучылар да табылды. Бакыр трубаларны да үттек, утны да кичтек, суны да кичтек буга инде хәзер күп нәрсәләр белән очраштык. Мин әйтмим, теге без батыр, без курыкмыйбыз дип. Һәр вакыт куркыта. Курку хисе кеше белән бергә туган, ул һәр вакыт кешедә яшәп килә. Чын мәгънәсендә әйткәндә, яшермичә. Реакцияны без һәр вакыт көтәбез. Безгә һәркемнеке дә кадерле, һәркемнеке дә кыйммәтле, әгәр дә ул турыдан туры пычрагырга булмаса. Иң соңгы булган бер очракны гына әйтәм, Әлмәттә спектакль моннан 5 көн элек булды, без аны уйнадык. Хәзер Кырымда утырылган бер өлкән яшьтәге тамашачы танышым. Чыктыкта сорыйм, ничек кабул иттең менә аның менә шушы рәвешен дигән идем, менә шулай күлмәген салуын дигән идем. Нигә ул күлмәген салдымы ни бии? Беләсезме? Ул шул кадәрле шуннан көлештек, битәм нигә алай? Ул шул кадәрле спектакльнең тукымасына кирип киткән, шул кадәрле мавыккан, аның идеясы белән ник болай булды, аның теге чалуы, менә шушы коточкыч мизгелне, балаларын үтерүен, менә шуңа кирип китеп, хәтта аның күлмәген салуын күрмәгәндә. Зифа Кадирова әсәре буенча куелган синсез килгән язларның уңышы әлбәттә инде аның язучы буларак үз укучыларын табуындадыр. Аңа билетлар шундый тиз арада сатылып бетте. Бик яраталар димәк мелодраманы. Күңеленә салынган шушы тирән, фаҗигале, шундый авыр әйберләрне үз аша үткәрергә ярата торган безнең милләтебезнең бер үзенең сыйфатыдыр инде бу. Әлбәттә, бөтен дөнья җыгылып укый торган Зифа Кадированың әсәре шушылай иттереп сәхнәгә менгәч, аны яраткан тамашачыбыз, яраткан язучысын, яраткан артистларын карарга килә, ул тели, ул анда үзен күрә, үзенең күршесен күрә. Без теге эзләнү вакытында кара менә бу кызыклы материал булырга ошап тора. Идегез әле менә ниндидер я режиссерның җаны шуны сорый, я актерларга үсү өчен, ниндидер үзгәрешләр булсын өчен, кызыклы булсын өчен алабыз без бу материалны.